بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Барча галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбызга барча мактаулар. Һәм үзебезнең кылына торган барча гыйбадәтләребезне телдән булсынмы, йөрәктән чыккан гыйбадәтләр булсынмы, әгъзалар белән кылган гыйбадәтләр булсынмы, берсен дә түкми-чәчми, беркемгә дә һәм бер нәрсәгә дә өлеш чыгармыйча, барчаларын да Аллаһ Тәгаләгә багышлыйбыз, Аллаһына тапшырабыз. Үзебезнең кимчелекләребездән, хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән тәүбә сорыйбыз, истигъфарлар кылабыз. Үзебезнең начар эшләребездән, начар ниятләребездән Аллаһ Тәгалә сыгынабыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсен хак юлга күндерсә, аны һичкем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем, беркем дә хак юлга, туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһадәт бирәмен, Аллаһтан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырдай һичбер зат юк. Мәр Аллаһ үзе генә. Мәр Аллаһ Тәгалә үзе генә барча гыйбадәтләргә лаеклы. Гәрчә ул Аллаһ Тәгалә барлыкка китереп, тәрбияләп торучы, барча мәхлукатларның хуҗасы, барлыкка китерүчесе, идарә итүчесе, ризыкландыручысы шулай булгач, Ул хуҗа булгач, ул гына лаеклы барча гыйбадәтләргә. Һәм шәһадәт бирәмен, Мухаммад дигән кеше, ул Аллаһ Тәгаләнең сөекле колы, аның пәйгамбәре, җибәрелгән илчесе. Эй кешеләр, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз. Аллаһ Тәгаләнең ачуын чыгара торган гөнаһларны кылудан куркыгыз. Чөнки гөнаһларның әсәре, зыяны бик зур, кардәшләрем. Һәм күпме генә бәла-казаларны без күрмик, күпме генә авырлыкларны күрмик, шушы бәла-казаларның башы, чыганагы шушы үзебезнең кылган гөнаһларыбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма асабакум мин мусыйба, фабима касабат әйдикум ва яфу ан кәсир." Сезгә нинди генә бәла-каза ирешмәсен, нинди генә авырлыклар ирешмәсен, белегез, болар барчасы да сезнең кулларыгыздан. Болар барчасы да сез үзегез эшләгән җимешләрдән. Шуңа карамастан, әле Аллаһ Тәгалә күбесен гафу кыла. Аллаһ Тәгалә әле күпме гөнаһларыбызны гафу кыла. Аллаһ Тәгалә әйтә: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Кисәтеп куй шуларны, кайсылары пәйгамбәрнең бер эшенә каршы киләләр, пәйгамбәрнең бер эшенә каршы килүчеләрне кисәтеп куй, аларга фитнә киләчәк яки аларга рәнҗүче газап булачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Захара аль-фасаду фил барри вал бахр бима касабат айдин нас лиюзикахум бa'да аллази амилу лa'аллахум ярҗиун." Авылларда, шәһәрләрдә, җирләрдә һәм диңгезләрдә бозыклык таралды, кешеләрнең эшләгән кулы сәбәпле. Кешеләр гөнаһ кылу сәбәпле, кешеләр бозыклык, начарлык эшләү сәбәпле диңгездә һәм коры җирдә, ягъни авылларда, шәһәрләрдә бозыклык таралды, хәтта үзләре дә шушы бозыклыкны кешеләр үзләре татыйлар. Татыйлар, интегәләр, авырлык күрәләр. Һәм бу кешеләрнең бу үзе авырлык яки бәла казаны күрүе, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кешеләр үзләре эшләгән бозыклыкны татып карасыннар өчен. Менә сез үзегез бозыклык кыласызмы? Үзегез гөнаһ кыласызмы? Шушы гөнаһыгызны, шушы кылган эшләрегезне татып карагыз инде дип Аллаһ Тәгалә шулай иттереп авырлыкларны, бәла-казаларны җибәрә кеше өстенә. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәгалә монда ишаратлап күрсәтә безгә тагы җир өстендә кешенең гөнаһысына авырлык җибәрү. Аллаһ Тәгалә әйтә, ләалләһум ярҗиун. Бәлкем алар аңларлар. Бәлкем алар уйланырлар һәм кире кайтырлар. Гөнаһтан Аллаһ Тәгалә юлына кире кайтырлар. Кайчан алар шушы авырлыкларны күреп, бәла-казаларны күреп уйланырлар. Ник соң шул хәтле бәла-каза килә? Әйе. Һәм шулай иттереп кеше искә төшерер, уйланыр һәм инде бу гөнаһлардан кире кайтыр. Һәм шулай иттереп, кардәшләрем, менә шушы гөнаһның әсәре бик куркыныч. Дөньясында да, ахирәтендә дә. Кеше бу дөньяда күпме үзенә ямьсез хәлләргә дучар итә үзен, һәм инде ахирәттә инде мәңгелек газапка эләгүе мөмкин. Һәм шулай булгач, һәрбер кешегә ваҗиб булып тора Аллаһ Тәгаләгә тәүбә китерергә. Әйе, әлбәттә, җир өстендә нинди генә кеше булмасын, һәрбарчасы да хаталы. Бу яшерен батырын түгел. Һәрберебез белә, адәм баласы шундый кимчелекле һәм һәрберсе дә хаталы. Ләкин шушы хаталыдан чыга торган алта юлларны безгә күрсәтте. Ә ул тәүбә, ул истигъфар кылу, ул Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау. Һәм гафу сорап, эшләгән гөнаһларын үкенү һәм кире кайтмаулык. Һәм тәүбә, тәүбә кылулык. Нәрсә соң ул тәүбә кылулык? Ә ул гөнаһларны ташлап, Аллаһ Тәгаләгә изге эшләр белән кайту. Менә бу тәүбә дип атала. Тәүбә, хәтта аның тел мәгънәсе тәүбә ул руҗу, әйләнеп кайту. Нәрсәдән кайту? Нәрсәдән кайту? Әйе, Аллаһ Тәгалә сине барлыкка китерде. Адәм баласы буларак барлыкка китерде, син Аллаһның колы. Һәм Аллаһның колы булгач, әлбәттә, Аллаһка буйсынып, Аллаһның эшләрен эшләүче кеше булырга тиеш идең. Әмма кеше Аллаһның буйсынуыннан чыга һәм читкә китә. Һәм кайчан ул үзенең хаталанганын аңлагач, читкә киткәннән соң кире кайта Аллаһ Тәгаләгә. Менә бу кайту, тәүбә дип атала. Ягъни син гөнаһтан истигъфарлар кылып, Аллаһ Тәгаләгә кайтасың. Раббым, мин сиңа кайттым кире. Мин синең колың, кичер мине моңынча кылган гөнаһларымны. Гөнаһларны ташлыйсың да, Аллаһ Тәгаләгә әйләнеп кайтасың һәм изгелекләр кыла башлыйсың. Шулай булгач, тәүбәдә ике эш алынган. Тәүбә эшендә ике эш бар. Берсе ул гөнаһларны ташлап китү, һәм икенчесе изгеле эшләр белән Аллаһ Тәгаләгә кайту. Син Аллаһ Тәгаләгә кайткач, әлбәттә, тик тормыйсың, ә Аллаһ кушканнарын үтисең, аңа якынаерга тырышасың һәм изгелекләр кыла башлыйсың, шушылай иттереп. Һәм әлбәттә, тәүбә кылучылар, алар бәхетлеләр. Алар бәхетлеләр. Ничек Аллаһ Тәгалә күп урыннарда безгә аны турыда хәбәр бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны күп урыннарда мактый, аңа аерым зур урыннар бирә. Менә кайбер аятьләрне искә төшерик. Ник искә төшерү хәтта бездә этәргеч булсын Аллаһ Тәгаләгә тәүбә китерергә. Тәүбәнең җимешләреннән кеше ике дөньяда да бәхеткә ирешә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тубу илаллаһи җәмиа, әйюһал муъминун, ләалләкум туфлихун". И мөэминнәр, и иман китерүчеләр, барчаларыгыз белән бергә Аллаһ Тәгаләгә тәүбә китерегез, бәлкем сез бәхетле булырсыз. Әгәр тәүбә китерсәгез, тәүбәгез дөрес булса, менә шул вакытта сез бәхетле булачаксыз дөньясында һәм ахирәтендә. Шушылай иттереп кеше, шулай иттереп кеше бәхетле буласы килә икән, иң беренче ул тәүбәсеннән башласын. Гөнаһларын аерылу белән башласын. Истигъфарлар белән башласын. Ни кызганыч, кеше бәхетне икенче әйбердән беренче булып эзли башлый. Байлыктан, эштән, ягъни дөнья ягына, материал ягыннан эзли башлый баш, эзли башлый. Ләкин ул бер кайчан да бәхеткә ирешмәячәк, әгәр дә ул тәүбә кылучылардан булмаса. Һәм белик, менә бу тәүбә син дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булуың менә аңа ачкыч тәүбә булып тора. Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенү булып тора. Һәм шулай иттереп аңлыйбыз, гафу үтенү, тәүбә кылу ул безнең өчен кирәк. Дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булу өчен кирәк. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең бер ихтыяҗы юк, бер хаҗәте юк безнең тәүбәләребезгә. Ничек Мөслим сөннәт җыентыгында килә, озын хадис, Аллаһ Тәгалә әйтә: "И минем бәндәләрем, и минем колларым, әгәр сез иң беренчеләрегез һәм иң соңгыларыгыз җеннәр булсынмы, кешеләр булсынмы, менә уйлап карыйк, Адәмнән башлап һәм кыямәт көнендә соңгы кешесенә хәтле, беренче җеннән алып, соңгы җенгә хәтле, барчалары да бер урынга җыелышып, һәм барчалары да, җеннәре дә һәм кешеләре дә иң тәкъвалы кеше хәлендә бөтенесе булса да, минем байлыгыма бер әйбер дә өстәлмәс. Менә уйлап кына карыйк. Адәмнән башлап, иң соңгы кешегә хәтле. Иң беренче җеннән алып, иң соңгы җенгә хәтле. Барчалар да пәйгамбәребез кебек иманлы булсалар, бөтенесе дә шул иманда булса. Әлбәттә, бу нәрсә аңлата? Бөтенесе дә изгелектә, берсе дә гөнаһ кылмый. Һәрвакыт Аллаһны мактыйлар, биеклиләр, зурлыйлар, төннәрендә намазда, көннәрендә уразада. Барчасы шундый хәлдә булып торсалар да, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем байлыгыма бер нәрсә дә өстәлми. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә өстәлми. Бернинди Аллаһ Тәгалә файда юк. Чөнки Аллаһ ул бөек. Ул һәрвакытта мактаулы, һәрвакытта да зур, һәрвакытта да бөек. Аннары Алла Тәгалә әйтә: "И колларым, иң беренче җеннәрегез һәм иң соңгы җеннәрегез, иң беренче кешеләрегез һәм иң соңгы кешеләрегез, барчаларыгыз да иң начар, иң кабахәт кеше йөрәкле булса да, менә бөтенесе дә иң начарлары, менә җир өстендә нинди иң начар кеше булды? Бөтенесе шундый халәттә булсалар да, миңа бернинди зыян булмаячак ди. Бөтен зыяны аларның үзләренә генә. Шуның өчен дә, кардәшем, менә бу тәүбә китерүлек беренче булып уйла, ул сиңа кирәк. Һәм беренче дә уйлама, Аллаһка файда китерим әле, юк. Аллаһка бер файда юк. Аллаһ Тәгаләгә бер файда юк синең истигъфарыңа, синең намазларыңа, синең догаларыңа. Бу файдалар барчасы да синең үзеңә әйләнеп кайта. Аннан соң тәүбәнең файдаларыннан Аллаһ Тәгалә синең кимчелекләреңне, кылган гөнаһларыңа гафу итә, юкка чыгара. Гөнаһларың юкка чыгарылгач, синең дәрәҗәң күтәрелә Аллаһ каршында, Аллаһ каршына чистарынасың һәм мине җәннәткә керергә сәбәпләрдән була. Аллаһ Тәгалә әйтә: Йә әйюһәлләзинә әмәнү, тубу иләллаһи тәүбәтән насуха. Эй, иман китерүче бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә хакыйкый рәвештә, дөрес рәвештә, чиста рәвештә тәүбәләр китерегез. Гаса раббукум ан әйюкәффира анкум сәйиатикум. Мөмкиндер сезнең Раббыгыз Әгәр шулай эшләсәгез, сезнең Раббыгыз сезнең кимчелекләрегезне гафу итәчәк. Удхилакум җәннәтин таҗри мин тахтиха аль-анһар. Аннан соң сезне барчаларыгызны да җәннәт асларыннан агучы җәннәтләргә кертәчәк. Күрдегезме? Бу шулай ук тәүбә сәбәпле шушындый зур дәрәҗәләргә син ирешәсең. Аннары тәүбәнең җимешләреннән, ә ул мөмкиндер бу зур иң зурларыннан да Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтеннән, үзенең киң рәхмәтеннән Аллаһ Тәгалә кешене икенче хәерле юлга үзгәртә. Аның изи, аның начар гамәлләрен, аның бозык гамәлләрен хәерле изге гамәлләргә әйләндерә. Һәм бу хак, хак юлда, туры юлда баручы кешеләрдән була. Җәннәткә баручы кешеләрдән була. Чөнки кешене комаучалый торган әйбер. Чөнки кешегә файдалы гыйлем алуны комаучалый торган әйбер. Һәм шулай ук кешене туры юлда алып барырга комаучалый торган әйбер ул менә шушы гөнаһ. Әгәр шушы пәрдәне, шушы киртәне кеше алып ата икән, Үзе һәм Аллаһ арасында юл ачыла. Һәм Аллаһ Тәгалә аны үзгәртә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллазина ла яд'ун ма Аллаһ илаһан ахар". Шундый кешеләр, кайсылары Аллаһ Тәгаләгә ширк китермиләр, Аллаһ белән бергә башка илаһләргә, ялган потларга гыйбадәт кылмыйлар. Ва ла яктулун наса аллати харрамаллаһу илля бил хак. Һәм Аллаһ Тәгалә тыйган, үтерергә тыйган кешеләрнең җаннарын алмыйлар, ягъни үтерү белән шөгыльләнмиләр, үтермиләр, ва ла язнун, һәм зина да кылмыйлар. Ва ма яфаль залика ялка әсәмә, ә кем дә кем мондый гөнаһларны эшли икән, ширк китерә, кеше үтерә, зина кыла, инде әлбәттә ул үзенә бик зур гөнаһ ала, юда'аф лаху ал'азабу яумал кыяма, ва яхлуд фихи мухана, һәм кыямәт көндә аңа күпкә-күпкә мәртәбә газап өстәлә, артачак, һәм анда ул рәнҗетүче хәлдә, кимсетелгән хәлдә мәңгелеккә калачак. Караз Аллаһ Тәгалә әйтә, Илля ман таба ва амана, илля мәгәр шушы гөнаһларны кылганнан соң, ягъни кайчандыр үзенең сансызлыгы белән ширк кылгандыр, кеше үтергәндер, зина кылгандыр һәм башка шундый гөнаһлар кылгандыр, һәм аннан соң тәүбә китерсә, һәм иман китерсә, һәм изге гамәлләр кылса, фәүләикә юбәддилуллаһу сәйиатихим хәсәнат, менә мондый кешеләрне Аллаһ Тәгалә начар эшләрен хәерле эшләргә әйләндерәчәк. Ва кана Аллаһу гафурур рахима, һәм Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм рәхмәт иясе булды. Менә Аллаһ Тәгалә бу кешене гамәлләрен үзгәртәчәк. Әгәр дә бу кеше тәүбәгә хәтле ширк китергән булса, мөшрик кәфер булган булса, инде ул мөмин мөселманга әйләнә. Аллаһ Тәгаләнең тормышын мөмин мөселман тормышына әйләндерә. Әгәр дә моныңча гөнаһлы юлда йөргән булса, инде Аллаһ Тәгалә аны үзгәртә, хәерле юлда йөрүче бәндәләр рәтенә кертәчәк. Һәм шулай тәүбәләрнең җимешләреннән бу тормышта аерым Алла Тәгалә күрсәтә, бу тормышта хәерле тормышка ирешү, хәерле, бәрәкәтле тормышка ирешү. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва настагфиру раббакум". Үзегезнең Раббыгызга тәүбә китерегез, истигъфарлар китерегез, гафу сорагыз үзегезнең Раббыгыздан. Сумма туб, сумма тубу иләйһи, аннан соң тәүбәләр китерегез, юматти'кум мата'ан хасана иля әҗәлин мусамма. Анар билгеле вакытка, ягъни сезнең сезнең үлемегезгә хәтле, сезнең әҗәлегезгә хәтле Аллаһ Тәгалә сезне бик тә күркәм тормышта яшәтәчәк. Ути кулләзи фадлин фадла. Һәм һәрбер фазыйләтле кешенең кә үз фазыйләтен бирәчәк. Һәрбер кешегә, хәерле кешегә үз хәерле җәзасын Аллаһ Тәгалә бирәчәк. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Һәм шулай ук тәүбәләрнең җимешләреннән, кардәшләрем, ул Аллаһ Тәгалә үзенең нигъмәтен арттыра. Аллаһ Тәгалә җир өстенә бәрәкәт иңдерә һәм хәерлекләрне арттыра. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва я кауми истагфиру раббакум, сумма тубу иләйһи юрсилис самаа алейкум мидрара". Эй минем кавымым, ягъни Худ әйтә үзенең кавымына, пәйгамбәр, Эй минем кавымым, үзегезнең Раббыгызга тәүбәләр, истигъфарлар кылыгыз. Һәм Аллаһ Тәгалә күктән бәрәкәтле күп-күп иттереп сезгә яңгырларны иңдерер. Ваҗидкум кувватан иля кувватикум. Һәм сезнең көчегезне Аллаһ Тәгалә тагы да арттырачак. Ва татаваллау муҗримин. Һәм бер үк Аллаһ Тәгаләгә гөнаһ кылу белән артыгыз белән, артыгыз белән гөнаһ кылып Аллаһ Тәгаләгә артыгыз белән борылмагыз. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Әйтә Нух үзен Аллаһ Тәгаләгә: "И Раббым, мин әйттем үземнең кавымыма, үзегезнең Раббыгызга тәүбәләр китерегез, истигъфарлар кылыгыз. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә гафу итүче булды һәм истигъфарлар кылсагыз, тәүбәләр китерсәгез, Аллаһ Тәгалә сезгә күкләрдән бәрәкәтле күп иттереп яңгырларны иңдерәчәк. Умдидкум би амвалин ва банин. Һәм Аллаһ Тәгалә сезнең малларыгызга, малларыгызны да һәм балаларыгызны да арттырачак, бәрәкәт бирәчәк. Ва яҗәл ләкум җәннәтин ва яҗәл ләкум әнһара. Һәм Аллаһ Тәгалә сезгә бакчалар бирәчәк һәм ул бакчалар арасында елгалар агыздырачак. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва лау әннә әһләл кура аману ваттакау лафатахна алейхим баракатин минәс самаи вал ард". Әгәр дә авыл халкы иман китерсә һәм тәкъвалы булсалар, изгелекләр кылып, гөнаһлардан тыелсалар, без бит аларга җирләрдән дә, күкләрдән дә бәрәкәт ишекләрен ачыр идек. Менә күрдекме, кардәшләр, кеше ни өчен мәхрүм кала ризыктан, кеше ни өчен мәхрүм кала Аллаһның нигъмәтләреннән, һаман да шул шушы гөнаһ сәбәпле. Шушы гөнаһлар белән сиңа килә торган бәрәкәт ишекләр бикләнелә. Һәм тәүбәнең тагы җимешләреннән тәүбә кылучы ул Аллаһ Тәгаләнең яратканнарыннан була. Аллаһ Тәгаләгә яраткан бәндәләреннән була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна Аллаһ юхиббу тәввабин ва юхиббул мутатаххирин". Чынлыкта Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны ярата һәм чистарынучыларны ярата. Әйе, кардәшләрем, менә әлбәттә санасак, тәүбәнең фазиләте ул бик күп, кардәшләрем. Хәтта без санап киткәннең берсе генә әгәр әгәр дә булса да, инде җиткән булыр иде тәүбәнең нинди зур дәрәҗә икәнен күрсәтергә. Һәм ничек без моны әйттек, Аллаһ Тәгалә безнең тәүбәгә, безнең изгелекләребезгә бер дә мохтаҗлыгы юк. Һәм Аллаһ Тәгалә шушындый зур гыйбадәтне бирә, тәүбә гыйбадәтен үзебезнең файдабызга. Чөнки Аллаһ Тәгалә белә кешенең нинди мәхлук икәнлеген. Һәм шушы мәхлукны чистартуына сәбәп булсын өчен Аллаһ Тәгалә шундый зур гыйбадәтне бирә, ул тәүбә гыйбадәтен. Һәм әгәр дә кеше Тәүбә кыла икән, Аллаһ Тәгалә бик тә шатлана аның тәүбәсенә. Шулай итеп Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләренә хәерлек тели һәм ярата аларның тәүбә китергәннәрен. Ничек Мөслим сөннәт җыентыгында килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әйтә: Сезнең тәүбәгезгә Аллаһ Тәгалә күбрәк шатлана сәфәрдәге булучы кешенең Ашары һәм эчәре югалтып тапканнан соң ничек кеше шатлана, шуңа караганда да Аллаһ Тәгалә сезнең тәүбәгезгә шатлана. Ягъни сәфәрдә, чүлдә, чүлдә беләбез, бернинди агач юк, бернинди күләгә юк, берни чишмә юк. Ягъни монда безнең җирләрдә чишмә бар, ә? Ә анда чишмә юк. Әйе. Базар магазиннар юк. Менә шул чүлдә барганда Үзенең ашарын, эчәрен дөясе белән, аты белән югалта. Һәм йокларга ята, иртән торуга юк. Сулга бара, уңга бара, алга бара, артка бара, йөгереп үтә. Эзли дә эзли, инде тәмам хәленнән тая. Таба алмый. Инде өметен дә өзде. Өметен өзеп, ярар инде дип, агач, ягъни хәленнән таеп, агачка ял итәм дип утыра һәм йоклап китә. Һәм аннан соң йокыннан уянып китә, күзләрен ачса, каршында үзенең дөясе басып тора. Һәм дөясендә тулы ашамлык һәм эчемлек. Һәм шатлыгыннан кычкырып җибәрә. Хәтта шул хәтле шатлана, сүзләрен дә бутап җибәрә. Әнә Аллаһ Тәгаләгә мактау итәсе килде. Үзенең кол икәнлеген әйтәсе килде. Ләкин әйтте: "И Раббым, син минем колым, мин синең Раббың", дип әйтеп җибәрә. Хәтта сүзләрен дә бутап җибәрә бик каты шатлыгыннан. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: "Менә Аллаһ Тәгалә күпкә мәртәбә күбрәк шатлана сезнең тәүбәгезгә. Әгәр дә кеше тәүбә китерә икән, һәрбер тәүбәңә Аллаһ Тәгалә күбрәк шатлана. Менә бу күрсәтә дә Аллаһ нинди безгә хәерлек тели. Аллаһ Тәгалә нинди рәхмәт иясе. Тагы бер хәдистә килә, чөнки Бухари һәм Муслим сөннәт җыентыгында килә. Хунайн сугышыннан соң дошманның байлыклары, хатын-кызлары кала мөселманнарга һәм шунда бер хатын-кыз Үзенең баласын югалта. Уңга-сулга җөгерә, эзли. Шушындый мәгърәкәдә уйлап карыйк, сугышта Ана бик курка үзенең баласы өчен. Эзли. Һәм ниһаять таба үзенең баласын. Таба һәм бик каты үзенең күкрәгенә кыса. Шатлыгыннан. Һәм анасы имезә башлый. Шушы хәлне күреп сахабәләр пәйгамбәребезгә сөйлиләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, сез гаҗәпләнәсезме шушы хатын-кызның үзенең баласына ничек каравын? Анасы әйтә, Сез ничек уйлыйсыз, ди, шушы хатын-кыз үзенең баласын тапканнан соң алып барып утка ташлармы? Ягъни яна торган бер учакка яки янган җиргә, утынга, утка үзенең баласын ыргытырмы? Әлбәттә, сахабалар әйтә, юк, ничек инде ыргытыр? Монда табу белән ничек кочаклап алды, җибәрми үзеннән. Әй, һаман да кочаклап тота. Анасы пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, Менә ничек сез күрдегез әнисенең баласына карата ничек йомшаклыгын, рәхмәтлеген, ләкин белегез, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте үзенең колларына тагы да көчлерәк. Бу инде безгә күрсәтеп тора. Аллаһ Тәгалә тәүбә китер. Аллаһ Тәгалә синең тәүбәңә шатлана һәм тели синең тәүбә китергәнеңә, һәм тели сине гафу итәргә, һәм тели сине җәннәткә кертергә. Инде Эш синнән. Эш синнән. Син тәүбә китер, Аллаһ Тәгалә сине каршы алыр һәм инде күп-күп хәерлелекләргә сине ирештерер. Әмма ни кызганычка, шундый хәерлекләр була торып та, шундый өстенлекләр була торып та, кайбер кешеләрне күрәсең, алар шушы тәүбәне һаман да соңгарталар. Кайберләре әйтәләр, ярар, менә өйләнгәннән соң тәүбә китерермен. Тәүбә китермен, хәерлекләргә эшләрмен, намазганнар басырмын. Кайбер әйтәләр, яра, менә пенсиягә чыккач, моны эшләрмен, тәүбә китерермен. Һәм шулай иттереп сузалар да сузалар шушы хәерле юлны. Ә кем аңа белгертте? Кем аңа әйтте соң, син пенсия хәле яшәячәксең? Кем сиңа әйтте соң, син өйләнгәч, әле Әле өйләнәсеңме, юкмы? Әле өйләнгәч син яши алырсыңмы, юкмы? Бу бик тә куркынычлык астында. Ансы бер хәл. Икенче хәл. Син һаман да сузасың Аллаһка булган тәүбәне. Һәм тәүбәне сузгач, син көннән-көн гөнаһка батасың. Көн саен гөнаһ эшлисең һәм гөнаһ эшләгән саен кешенең йөрәге карала башлый, катылана башлый. Синең элеккеге булган теләгең, менә бу пенсиядә, пенсиягә чыккач, тәүбә китереп намазга басырмын, яки менә бу эшләрне эшләп бетерәм дә, намазга басырмын, өй, өй салып бетергәч, аннан соң тәүбә китереп намазга басырмын, өйләнгәч, тәүбә китереп намазга басырмын, шундый йомшак теләгең бул, булса, Аннан соң син бу хәерле юлга, туры юлга басмыйсың, яшисең шул гөнаһлы эштә, аннан соң менә бу теләгең дә юкка чыгачак. Ник теләгең шушындый юкка чыгачак соңыннан соң? Чөнки кешенең йөрәге карала, катылана һәм инде Аллаһка карата булган диненә катылана. Беләсеңме, шул өчен бу менә калдыру, һаман да кичектерү, бу инде бик тә куркыныч. Бик тә хәтәр эш. Үзеңне бик тә куркыныч хәлгә калдыра кеше. Ә күп хәлдә без күрәбез, күпме яшьләре өзелә. Күпме үзләренең теләкләренә ирешмичә үләләр. Чөнки үлем синнән сорап тормый, кардәшем. Ничек синнән сорамадылар, син кайчан туасың, шулай итеп үлем дә синнән сорамаячак. Шулай үлем ул кинәт кенә килеп җитәргә мөмкин. Ничек Фиргавн белән булды? Кайчан Фиргаун су эченә кергәч, су бата башлагач, нәрсә дип әйтте? Әмәнту, мин иман китердем, аннаху ла илаһа илля аллази аманат бихи бану Исраил ва ана минал муслимин. Фиргаун шул вакытта әйтте: "И Раббым, менә иман китердем, менә иман китердем." Чөнки Фиргаун белде, су ябыла. Су ябыла, аның вакыты бетте. Аның бу тормышта яши, яши торган вакыты беткәнен аңлады ул. Һәм тиздән иман китерер белән мусульман булырмы дип уйлады. Һәм иман булып мусульман булсам, Аллаһ Тәгалә мине диңгездән дә коткарыр дип уйлады. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзенең мөмин мусульманнарын калдырмый. Һәм шунда әйтте Фиргавен, мин иман китердем. Аллаһ Тәгаләгә кайсы аннан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырга зат юк. Һәм кайсысы аңа Бәни Исраил кавымы гыйбадәт кыла. Иман китергән Бәни Исраил кавымы шул иләһкә, Аллаһка мин иман китердем һәм мин мусульманнардан дип әйтте. Күрдең ничә әйтте? Мин мөселманнарның Раббы, менә мин буйсындым сиңа дип әйтте Фиргавен. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әл-ән, хәзерме? Хәзер иман китерәсеңме? Вакат әйтә, кабл, ә моныңчы бит син күпме гөнаһлар кылдың, күпме каршылыклар китердең. Ва кунта минәл муфсидин, һәм син бозыклыклардан, бозыклык кылучылардан булдың. Һәм шәттереп, бу Фиргавеннең тәүбәсе кабул булмады һәм мәңгелек җәһәннәмле булды бу кеше. Алла Тәгалә инде безне шундый афәтләрдән сакласын. Шулай иттереп, тәүбәнең бер шартларыннан ул үлемгә хәтле булырга тиеш. Алла Тәгалә әйтә: "Валәйсәт тәүбәту лилләзина я'малу сайиат, хәтта иза хадара ахадухумул маут, кала инни тубту аль-ан." Әйтә, тәүбә кабул булынмый шулардан, кайсылары алар тормыш юлы, ягъни бөтен гомере буе гөнаһта үткәрделәр. Гөнаһ кылдылар, гөнаһ кылдылар, аннан соң аларга үлем җиткәч, менә үләм, үләм дигәндә, гырылдаганда әйтә, мин тәүбә китердем, тәүбә китердем дип әйтә. Менә шуларныкын ди Аллаһ Тәгалә әйтә, мин ди аларның тәүбәләрен кабул итмим ди әйтә. Шуның өчен менә тәүбәнең шартлары да бар, кардәшләрем. Ә ул синең үлемеңә хәлле һәм кояш көнбатыштан чыкканча хәлле, менә шул вакытта инде синең тәүбәләрең кабул кылына. Безнең җир өстендә иң күркәм зат, безгә үрнәк булучы пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, күпме сахих хәдисләрдә килә, Бухари һәм Муслим һәм башка сөннәтләрдә килә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, Эй кешеләр, Алла Тәгалә тәүбә китерегез, истигъфар кылыгыз. Чынлыкта мин көненә 70 мәртәбә Алла Тәгалә тәүбә китерәмен. Икенче рәвештә килә, 100 мәртәбә Алла Тәгаләгә тәүбә китерәмен. Аллаһ Тәгалә әйтә, Кул я ибадиялләзина әсрафу аля анфусихим, ла такнату мин рахматиллаһ. Эй минем бәндәләрем, кайсылары үзләренә каршы килделәр, кайсылары үзләренә золымлык китерделәр, кайсылары үзләренә гаделсезлек китерделәр, гөнаһка батырдылар үз-үзләрен, Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез. Инналлаһа ягъфиру зунуба җәмиа. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә барча гөнаһларны гафу итүче. Иннәһу һуәл гафурур рахим. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә гафу итүче һәм рәхмәт иясе. Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә инде безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын һәм Аллаһ Тәгалә безгә тәүбә китерергә, Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелекләр бирсен, шундый каты ният бирсен. Тәүбә китерә һәм ул гөнаһларга кире кайтмаска. Чөнки тәүбә дә алай гына үтәленми. Ә, мин тәүбә китердем һәм дәвам итәсең үзеңнең гөнаһларыңны. Юк, әлбәттә, тәүбә ул кылына, аның тәртибе бар. Һәрбер гамәлнең, һәрбер гыйбадәтнең шартлары, рөкеннәре, сөннәтләре булган шикелле, тәүбәнең дә бар шартлары. Аның шарты өчәү. Беренче, син каты итеп үкенергә тиешсең үзеңнең кылган гөнаһлардан. Шул хәл үкенәсең, хәтта искә төшергән саен үкенәсең. Хәтта галимнәр мисал китерәләр. Ничек бер әти кеше үзенең малаен кыйный. Кыйный хәтта гарип калдыра. Гомер буе бу бала гарип кала, аксап йөри. Мисал, мисал китер, яки э, башка җирен җәрәхәтли һәм әтисе малаен үскәндә гомер буе күрә, малае аксый. Әйе. Үткәндә Мукарый малае аксый. Гомер буе малае аксап үткәрә тормышын. Әтисе күргән саен үзенең кылган эшен искә төшерә һәм әйтә, нишләдем мин, ник мин шулай иттереп, каты иттереп кыйнадым үземнең малаемны дип. Әни үкенә. Үкенә. Һәм кеше тәүбә китергәч, шулай иттереп үкенә. Хәтта ялгышка искә төшерсә дә үзенең гөнаһысын, шул вакытта әйтә, нишләдем мин, ник шулай эшләдем мин, ник шулай, ничек шулай эшли алдым мин? Әни кызганычка каршы кайбер кешеләр әйе, үзенең яшь тормышында гөнаһта үткәреп, аннан соң әлхәмдүлилләһ Аллаһның рәхмәте белән намазга басалар, хәерле юлга басалар. Ләкин үзенең элеккеге тормышларын кайберләре горурланып искә төшерәләр. Менә без яшь чакта болай итә идек, менә без яшь чакта һәм шулай торып гөнаһларын чуклыйлар. Әйе, үзләрен күрсәтмәкче булар. Менә без нинди дәртле, без нинди куәтле, бездән хәтта кеше дә курыккан, без шулай итә идек, шулай итеп, шулай иттереп горурланып та сөйлиләр. Бу нинди тәүбә? Бу ни тәүбә булуы мөмкин? Киресенчә син яшер инде. Сөйләмә син моны. Киресенчә син бит моны искә төшергән саен борчылырга тиешсең. Әмма ләкин кайбер кешеләр киресенчә горурлана. Нинди үкенү булуы мөмкин шушыннан? Беренчесе үкенү, икенчесе бу гөнаһны кире эшләмәү. Бу гөнаһка кире кайтмау, бу гөнаһны эшләмә. Һәм өченчесе, үзеңә каты ният куясың, бүтән бу гөнаһка кире кайтмаска. Бу гөнаһны бүтән мин эшләмимен, дип үзеңә төпле сүз әйтәсең. Әгәр инде кеше хакы булса, инде сиңа кеше хакын кайтарырга кирәк. Инде без сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән, Раббым Аллаһым, безнең кимчелекләребезне гафу кыл. Үзебез безнең догаларыбызга мохтаҗ булучы мәетләребезнең кимчелекләрен гафу кыл. Кабер тормышларын иркен кыл. Җәннәттә очрашырга Раббым Аллаһым безгә насыйп әйлә. Субханакаллахумма ва бихамдик, нашһаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк. Вакыймус салат.